Тизден Татарстан кинофильмнар исемлегенә тагын бер фильм стелешек. Ул шактый кызыклы булырга ошап тора. Форматы да, сюжеты да үзенчәлекле. 7 утрау арасында дип аталган документаль картина Актаныштан 83 яшьлек Габдулла бабай турында. Ул ярты гасыр яланкырда, утсыз, сусыз, интернетсыз һәм ялгыз яши. Авылы Татарстан картасында да юк. Аның язмышын күрсәтергә алынган егетләр белән хәбәрчебез аралашты. Монда Косим, Еждыкамскийда, монда Фәнисе. Фильм Актаныш районында урнашкан Эшер авылы һәм анда яшәүче бердән-бер кеше 83 яшьлек Габдулла турында. 70нче елларда Түбән Кама гасын төзегәндә мондагы авылларга су басу куркынычы яный. Халык күченә, Габдулла гына кала. Авылга су килеп җитми, әмма монда инде беркем дә әйләнеп кайтмый. Мин уйладым, бу су басмаячагын. Мәдәм хатыс, байлыкны мәдәм гүрәле су астына калдырырлар дип. Кемдер аны мал туар асраучы бер бай ди. Габдулла 9 ат, 50ләп сарык, 10-гә якын сыер тота, 2 трактор бар. Әмма суы да, уты да, интернеты да юк. Бар байлыгы утын белән ягылган мише, урыны белән генә тотучы телефоны. Уйларда теге менә күрсәтәт нәлектән диңгез буеннан балыкчы бара макиналарда. Шундыйрак лирик күренеш күз алдым инде. Инде барып төшкәч, бөтен нәрсә үзгәреп китте. Ягъни габгади тормыш, габгади кеше. Ну, так как мы выбрали для себя формат документального фильма, это метод наблюдения, то есть мы никак не влияем на судьбу человека, мы пытались показать объективно, как он живет на самом деле, как жил последние 50 лет. Бер ел дәвамында елның 4 фасылында алар Габдулланың иртән алып кичкә кадәрге тормышын читтән генә күзәтә. Иң катлаулысы геройны камерага каратмау. Самое волшебство, наверное, фильма начинается тогда, когда он перестает ее замечать и живет так, как жил до этого все 83 года. Күз алдына китерүе дә кыен, әмма кайчандыр менә шушы гаҗәеп матур үзән кырларда 5 урамлы 220 йортлы авыл гөрләп торган. Май, балык, кирпич заводлары белән дан казанган булган бу урыннар. Хәзер әлеге бушлыкка карагач, йөрәк сыкрап куя. Шулай да әлеге йортны күргәч, һәм анда Габдулла быйның яшәгәнен белгәч, йөрәктә өмет чаткысы уяна. Ярты гасырдан артык, сусыз, утсыз, интернетсыз ничек яшәп буласың? Баксаң, Габдулла бый кебек батыр йөрәкле кешеләрнең дә үкенгән чаклары була икән. Йөрәк серләре белән ул фильмда уртаклаша. Бураннарда күп бер кая чыкмалы булмайды. Берүдән. Габдулла быйның гаиләсе дә булган. Бер ярда иң газиз кешеләре, икенчесендә туган нигез. Ике ут арасында бәргәләнү, югалган авыллар проблемасы һәм кешелек язмышы фильмның үзәгендә шулар. Бер каранда тарихи да фильм. Ни өчен тарихи? Менә шу битеп бара торган авыл дип әйтсәм дөрес булыр. Кемдер өчен ул биткән, дәүләт өчен ул биткән. Ләкин менә бу шәхес өчен әле ул бетмәгән. Шушы авыл кырында яшәүчеләр өчен һәм дә шушы авылдан чыккан кешеләр өчен әле бу авыл бетмәгән. Ник дигәндә, аның соңгы кешесе бар. Сирәк кенә булса да авылга якташлары кайта. Габдулла алар өчен җанлы һәйкәл сыман. Бөтенебез өчен дә сабырлык символы. Туган нигез, туган як символы дип әйтергә мөмкиндер. Кибеткә барып кайттык, без андый кадрлар булачак, Алла бирсә фильмда, һәм без аны көчкә куып тоттык. Аны тотып тамый ул шагына. Барлык серләрне дә ачмыйбыз, фильмда карарсыз аны тәмамлар өчен хәзер финанс ярдәм кирәк. Теләгән һәркем булыша ала. Моның өчен Planeta Rus сайтына кереп, әлеге фильмга акча күчергә мөмкин. Бер ярдәмсез 100 сәгатьлек видео төшергән егетләр фильмны киләчәктә фестивальләргә җибәргә җыена. Көзгә эшне тәмамларга исәплиләр. Тагын бер хыяллары Габдулла быйга яңа генератор алып бирү. Утысында. Аның тәрәзәсендәге ут тормышның да якты булуын искәртә ич. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы.